17 декабрда хакимиятның зур залында эшмәкәрләр Кремгә бердәм салым бетерелү буенча фикерләште. Районда юридик затларның һәм шәхси эшмәкәрләрнең Кремгә бердәм салымнан бүтән төрле салым режимнарына күчүен оештыру буенча системалы эш алып барыла. Утырыш эшен башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галиев алып барды. Анда салым хезмәтләреннән вәкилләр дә катнашты. Всего в городе Заинском районе числится. Район шәһәрдә Кремгә бердәм салым түләүчеләр барлыгы 640, шуларның 595-е шәхси эшмәкәр. Бүген көнгә шуларның 19-ы 15 шәхси эшмәкәр исәптән төште. Салым түләүчеләрнең 25-е бердәм салым рәвешендә салым салу системасы һәм салым салуның гадиләштерелгән системасын куллана. Хәбәр иткәнебезчә, алдагы елның 1 январыннан бердәм салым рәвешендә салым салу системасы бетерелә. Кремгә бердәм салым түләүне туктатуга гариза бирергә кирәк түгел, ул автомат рәвештә башкарыла. С отмены ЕНВД организации Кремгә бердәм салым бетерү белән юридик затлар салым салуның гомуми яки гадиләштерелгән системасын куллана алалар. Шәхси эшмәкәр салым салуның патент системасын, шәхси эшмәкәрнең ялланган хезмәтләре булмаса, һөнәри Кремгә салымнан сайлый алалар. Эшмәкәрләр ахырда әлеге актуаль мәсьәлә буенча сорауларын бирделәр. Очрашу эшмәкәрләр өчен файдалы һәм кирәкле, чөнки алар өчен катлаулы чор ел ахырына кадәр үзенә кулай булган салым режимын сайларга кирәк. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.